Сәлем достар, ТМ-ТV телеканалында янәдән иң файдалы, иң тәмле, иң витаминлы кулинар шоу «Тәмле кереш». Һәм без сезне чын күңелдән котлыйбыз яңа 2014 ел от елы белән. Яңа елда әлбәттә сезне көтә яңа рецептлар, яңа ризыклар, яңа артистлар, яңа кунакларыбыз, хәтта спонсорларыбыз да безнең яңа. Спонсорларга күчербез без бераз гына сыграк, инде хәзергә рөхсәт итегез безнең бүгенге кунаклар белән сезне таныштырырга. Иң беренче сүзем әлеге шибәр, уңган, акыллы ханым турында җырчы кызыбыз. Нәрсә әйтә аласыз миннән турында кыскача гына? Туган Воркутада, үскән Ульянда, укыган Казанда, Самарага кияүгә чыккан, чит илдә яшәргә хыялына хәзерге вакытта. Хыялланучы безнең эстрадабызның шундый моңлы тавышлы, матур тембрлы, матур җырлар башкаручы. Акыллы син әйткән идем аны. Алсу Әбелханова сезнең арукычлар. Сәмсез. Я Алсу, хәерле көннәр. Яңа еллар белән. Яңа еллар белән сине дә, яңа еллар белән сине, гаиләңне, якыннарыңны. Мин гадәттә баштан сидер турында сөйләшә башлаганчы, мин күзем төшә сезнең бүләкләргә. Менә бөтен кешенең күзе шунда төшсен, әйме сезгә бу бүләк бездән Ринат белән. Менә шундый күзенчәк диләрме бу әйберне? Начар күз шунда төшсен, әйбәт кенә матур гына. Безнең тапшыруга күз тимәсен өчен. Тимәсен, әйе. Күз тиюдән саклый торган шундый бер нәрсә. Исем белмим. Матур дизайн. Күзенчәк диләрме? Күзенчәк. Бусын Алсуша күзенчәк. Без моны куячакбыз безнең музеебызга. Ярар. Һәм безнең тапшыруга бер кашан да күз тимәчәк. Алсу бик зур рәхмәт. Алла бирсә. Ринат Тибеткәч, мин икенче кунагыбызга да күчәм. Безнең башларга кирәк инде автор башкаручы икәнен, әнә. Әллә башта Сарманнан башлыйкмы? Сарманда туып үскән. Хәзерге вакытта бер ярты ел Абхазиядә яшәүче ярты. Сарманда Янрус дигән авылда. Янрус авылында туып үскән. Мәсәлән, мөһим. Хәзер ярты ел Абхазиядә яши, аннан соң ярты ел Казанда яшәүче. Һаман тегендә монда килгәләп-киткәләп йөрүче автор башкаручы, матур шундый теге темпераментлы җырлар башкаручы, үздә бик темпераментлы, шундый бик матур эшләп әле. Ринат Гәрәй сезнең алкышлар. Ура! Рәхмәт. Ринат, Алсуның бүләге булды. Менә монда миндә бер бүләк алдым инде, шуннан шул якларга кайттым инде. Абхазиядан. Шунда җиргә чыгында монда шуннан кайтабыз инде. Менә шундый бер джигит. Ханым куллар мыйыклы, кинжалы да бар. Кинжалы да бар. Миңа ошамаган. Менә мондый аның куллары да хәрәкәтләренә менә торып, бу магнитизм левелендә хәл. Безнең суыткычка. Әйе, шунда. Безнең бар суыткычта мен шунда алып куям. Шулай куллары. Суыткычка җылаяклар бүләге. Ачмагыз дип. Аяклары бераз бии торган булсын шунда. Бии торган аяклар белән булды. Бик рәхмәт Ринат, Алсу инде шын күңелдән шатбыз сезне күрергә үзебезнең бик матур кухнябызда. Кухнябыз ошагандыр бит сезгә. Бик матур. Зәле карыйтырыгыз, ияләшә торыгыз име? Ой, иде шундый булса иде. Булар, Алсу булар, әгәр дә бик тәмләп бүген пешерсәң ризыкларны, бәлким илеңә дә килеп китәрбез шундый кухня ясап. Тапшыруыбызның шарты буенча, менә әлеге ризыклардан дип әйтик, без яшелчәләрдән, иттән, менә бу үләннәрдән, пешәннәрдән сез аерым бер вакыт аралыгында ниндидер ризык әзерләргә тиешсез. Кап-кара шым микән, пластмасс түгел микән? Файдалана башладым. Башта дегустация сырга рөхсәт ителә. Вакыт аралыгы күп түгел, 1 минут түгел, 1 сәгать. 1-2 ризык. Күп дигән инде башта төп ризык, аннан соң берәр нинди салат. Я кайсыгыз башлый, кем нәрсә әйтә? Әгәр дә, мәсәлән, Ринат дип дәшәм, Гәрәй дип дәшәм, яме, икесен дә әйтсәм ярыймы? Әйтә икән, мин мәсәлән, тавыкны кыздырам дип, син мине тавыкны кыздыра алмыйсың Алсу. Бу чиракта кем башлый? Джентльмен. Әйе. Мин башлыйм. Мин ашыгына башладым только. Ярар. Алайса, мин нәрсә, ике бала әнисе буларак әйме, импровизация була минем бүген. Импровизация. Мин бит инде егетләр үстерәмәй бит. Шуңа күрә, менә шушы тавыктан рулет ясыйбыз һәм аның иченә тутырабыз. Алла бирсә. Әле мин тутырган юк, бүген тутырабыз. Бәрәңге, аннан соң фаршированный тавык була инде бу. Чернослив. Һәм инде суган белән кишерне пассеровать итеп шунда кушабыз шулай ук. Нәрсә килеп чыгар инде. Ул рулет бер генә рулет буламы, берничә рулет булачак монда? Бер тавыктан бер генә рулет чыгарга мөмкин. Сен анда җәй. Әгәр дә инде моны кискәләп бәләкәй генә рулетиклар эшләргә була,
Әлбәттә. Аңлашылды. Берне эшләйбез. Бу күннән бер шапкада тегеп була, бер Унны да була, унны да була. Без булса бәләкәйрәк инде, бер булса зур. Берне эшләйбез матур гына. Бөтенесенә, бөтенебезгә өлеш тия. Безгә җитсә әйбәт алса. Анда калганнары. Миңа тимәсенде бу. Салат дигәннән. Салат гади ингредиентлардан гади гына салат, болгарский борщ. Татлы борщ диярен бездә. Татлы борщ. Шунда помидор, анарсын яшелчә, суган һәм инде укроп. Һәм инде миңа әйттеләр, аз гына кыяр да булырга мөмкин дип. Әгәр дә син миңа безнең суыткыч бик әйе, син әгәр дә миңа менә суыткычтан алып бирсәң менә шу ахалай дип әйе. Кыяр һәм инде әлбәттә шуны майонез белән шулай ук син әгәр дә миңа рөхсәт итсәң майонез белән заправка ясарсың. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт. Алсу син бераз карый торсаң да. Эшли башларга ярый да? Башларга әкрен генә. Ярый, мин кызу гына эшлим. Алсу бөтенне алып торды инде менә хәзер. Сәмрәсә калмады. Шикеле шашлык. Әйдә шикеле шашлык. Ул мине узмакчы иде, ул турышты. Зажигалка белән генә кыздырып алабыз да. Алай әйтәсез. Әлбәттә. Так, мин инде Абхазиядан сөйләнеп кайттым. Жоқ, Абхазияда мамалыгы дигән ниләр бар. Аны монда ясап булмый инде, монда андый продуктлар жоқ. Монда аны ясар өчен абхаз кешесе кирәк. Анда менә лагман дигән әйбер ясарга иде инде. Тоже Абхазияныкымы? Жоқ, ул Сарманның. Сарманның. Геленджикта бер гел шоп кайткан идем лагманны. Үзем ясап карагач ул андый лагман булып килеп чыкмады, сарман лагманлык килеп чыкты. Лагман бәлкем курста баргандыр. Локман дигән абый. Лагман, әйе. Бер сыр әйтимме? Бер сыр. Әйдә, әйт. Ул бүтән әйбер пешерә белми. Соттың мине. Лагман нәрсәне белә, үзен гаҗәпләндерә. Безнең гаилә дустыбыз бит ул. Конечно. Без инде 15 ел. Мен әйтергән команда иҗатташ дуслар бездә кунакта. Гаилә дусларым. Асызлыкларга аныткан гафит. Әй нишлибез? Аларга жарыймыз, моны юкмы әле? Ярый. Шын тавык булган бу 20 тингә патша. Менә хәзер, Юк, син башта аңлатмыйган идең. Лагман. Лагман тавык белән булачак. Тавык белән була. Мен турым. Турым анасын ясыйм. Менә моны хәп турырга безгә кирәк була. Анасын помидорны әрсеп тормас ул инде. Булай гына салабыз. Әрсегәндән күргәнем юк. Ансам барамын. Шупага тып чыгарып Бәсем нигә әрчер аны? Менә кайбер кешенең ашкаданы авыртса, аның менә бу әрчеп шул әрчегән нәрсәсен бирә. Юк, ул наоборот авырттыра ул тагын. Ныграк авырттыра. Менә шуңа Нәрсә генә белмим. Авырттырсын өчен шуң белән нитәбез инде ясыйбыз. Яхшы. Так, башларга була. Башларга була. Рәхмәт. Инде күреп торасыз дуслар, без инде спонсорыбыз хакында да әйтик. Менә безнең бик матур менә монда шундый сабалар ине. Төрле төстә. Әйтә бит, Салават күперендә ничә төрле төс бар. Менә шуның хәтле төстә ул бик матур савыт сабалар, әлеге табалар, алар барысы безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны интернет килеп аша да алырга мөмкин. Интернетны бик актив кулланасызмы? Абхазиядә интернет бармы? Бар, но бик әйбәт түгел. Кыйбат түгел ул, анда яхшы түгел. Связь шундай. 2 ел Абхазиягә барганда Сарманнан интернет алып бар, яме? Һәм савыт сабаны да анда алып бар, менә Кукмара савыт сабаны анда әзерләргә. Мин Сарманда тудым гына бит ул якларда. Үзем түгән камадан анда интернет, анда әйбәт интернет химия бит анда. Анда әйбәт. Яхшы, мин күреп торам, монда сезнең процесс китте. Бер генә рулет дигән иде. Бер генә дигән иде, аннарсын әйтәм. Чыккан әле булай. Юк, мин уйладым да әйтәм. Берсен үзем ашармын, икенчесен бүлерсез дә ашарсыз дип мен шундый мин корыстный ими белән, уй белән. Юк, кеше турында уйлап бит инде, барыбер. Шайрам гына, күбрәк булсын дип уйладым. Алсу. Ренат, кайсыгыздан беренчерәк башы мин Алсу. Сез гаилә дуслары дип әйттегез, башта шуңа туктады. Безнең инде сезнең икегезне чакырышлык теге очраклыгына хәл түгел. Әлбәттә сезнең бар теге җырыгыз аша мин инде иң беренче сезне белдем, менә шулай. Бик матур җырыгыз сезнең җаным, җаныкаем дип. Җырламагыз, без җырлыйбыз. Без җырлама булат, без җырыбызны. Шуңа аша белдем. Сез аңарчы таныш идегезме, һәм ничек гаилә дуслары булып киттегез сез? Сезне хәтта ки ир белән хатын дип тә уйлап йөрүчеләр бар икән. Дөрес түгел.
Yok, uylab berişçiler var, ansı deriz. Менә ансы дөрес, форсаттан файдаланып әйтәсем килә, без бик нык дуслар һәм гаилә дуслары. Минем ирем бик Радик исемле. Әйе, дус Сәлам, Ринат белән, Әмин инде Ринатның хатыны Лен белән шулай ук бик дус. Элемтәдә яшибез. Һәм нәрсә дип әйтергә, ничек танышканнымы? Ләйе, менә шул. Мин белән ул теплоход табылган. Бара ди алсы теплоходта. Юк, теплоходта түгел. Безнең уртак дуслар, шулай бит Ринат, уртак дуслар бар, музыкантлар. Һәм алар әйтә, алсу менә теплоходта чыгышлар ясыйлар безнең Нижнекамскидагы. Мин әле килдә түгел, яшим, яшь кызым. Шул вакытта музыкантлар әйтәләр, менә алсу теплоходта чыгышлар ясыйлар музыкантлар, Нижнекамскида яшәүче музыкантлар. Әйе, менә син безгә кушылып, шулай ук Бер-ике җыр җырламассың икән? Янда ял итәргә дә була ди, миндә бик ни түгел, авыр түгел. Мине дә ял итәргә. Хәтта акчасын да түлиләр. Ял итәргә дигәч, һәм акчасын да түләгәч. Шик бармыйсың. Ничек бармаска инде. Шуңа Нижнекамскига килеп төштем һәм иң беренче кеше менә танышкан Ринат иде. Ул музыкант икәнлеге сразу сизелде, чөнки ул гитара белән басып торган иде. Чөнки ул беренче күрүдә мин инде әз генә танылып килә идем ул вакытта, минем паралкалар исемләнгән. Бурыннар уже күтәрелә башлаган бераз. Юк, Ринат күтәрелмәгән иде бит. Минем андый гадәт юк, күтәрелә торган. Һәм паралкалар дип исемләнгән җырым чыгып киләдер. Шуңа күрә әз генә ул җырны инде уже ничектер танып алайдылар кешеләр. Һәм инде Ринат шушы вакытта алсу, менә минем шундый җыр бар дип җырлап күрсәтте. Икенче җырны җырлап күрсәтте. Җанымны сразу ничектер мин яратып алды бит. Икенче тавышка кушылдым. Ул җаным ул вообще килеп чыкты. Мин суга башлыйм. Ул җырны килеп чыкты. Монда да бар ул Макс Бакс, безнең ул бик дус малай инде. Шуның белән Имбилайф диде фирмасына булганда, Башкирияларда жүргәндә мин таныштым анда Гөлнара Рашитова дигән теге туган як язган. Шуның белән без нитеп киттек. Сүзләре бит анык. Сүзләре анык иде, сүзләре анык. И монда кайткач ул җырны күрсәтте мин аңа. Ул язды сүзләрен, мин Нижнекамскига кайтып киттем. Алсу шалтыратыштык, алсу белән әйдә кил. Алсу килде безгә. Башта инде Ренатларга килеп төштек. Без аны белән утрабыз бу җырны җырлап. Уже иргә кирәк инде аны, әйме. И моның сүзләре бик нитми. Килмин теге размерга ятмаган кигә. Тагын Гөлнар Рашитова звонит итәбез. Ул әйтә, ярты сәгать сәгатьтән шалтырата безгә. Менә булай. Безгә ошады ул и менә китте ул. Ринат гитарасын алды да. Танышып китеп, инде гаилә дусларда булып калды шуның иҗат. Юк, таныштык без. Юк, аннары без теплоход белән чыктык. Шунда җырладык. Бик инде иҗатыбыз әйе үрелә башлады бер-берсе белән. Шулай, анда тагын бер яңа җырлар туа башлады. Шуннан соң инде уже дуслык та китте, дуслык та китте. Сезнең ничек танышып киттегез һәм гомумән иҗатта ничек иҗат итә башлауыгыз? Сез сөйләгәндә дә эшләгез, яме мин сезгә. Юк, мин менә хәзер сез сөйләгәндә суга башласам. Тәмле креш, мин бит соңыннан барыбер монда нәтиҗә чыгарачакмын. Юк, Булат. Гаилә дуслары булмасагыз да, берегез җиңә, берегез. Булат, сез сөйләгәндә мин суга башласам, сез ишетелмисез. Ярар, моны туктугыз. Всё. Дуслар, әлегә менә алсу әлегә тавыкны кыйнады. Юк, сезне ишетмәсеннәр. Кыйнады шукеч белән. Бетте бу. Бетте. Инде шулай. Син кайтса. Бир монда бармакларыңны. Алла сакласын. Телеңне чыгарып кой. Сөйләтәсеңме? Безнең инде Ринат тавыкларын сөякләре бөтен нәрсәсе белән бергә турадым. Хәлең бар икән. Һәм әлеге матур кәчтүрүлгә Кукмара дан кайткан бит бу кәчтүрүне шул. Беләсең, аның сыннарда бик калын. Ни өчен дигәндә, бу калын корпуслы булганга, анда бер кашан да ризык кими дә, янмый да, ул бик тәмле булып пешә. Бөтен витаминнар да саклана, шуңа күрә Абхазиягә бер-ике алып китәргә кирәк. Реклама итәм. Әлбәттә, сал тавыкларын әйдәм. Алсу, мин синнән сорыйм инде. Менә мин шул башында әйттем бит, син ничектер Воркутада тугансың. Сез иш кыз. Әле иш кызның улысы Алсу. Алай әйтмә инде, иң яшь дип әйт. Иң бәләкәй, иң яшь дип әйт. Әйе, улысы Алсу. Барлык сеңелләрен дә булай өйрәткән, үстергән, тәрбияле. Ничек эләктегез сез Воркутага, Воркутадан кире Ульянга?
Элек Кыскача гына. элек шулай яшьләр киткәннәр бит инде эшләргә. Минем әти транспорт буенча әйбәт белемнәр Монда белем алып. булгач. Әтиң үзе тумышы белән кайдан? Без Шүпрәле районыннан. Әтием дә, әнием дә тумышлары белән. Сүпрәле мишәрләре инде. Сүпрәле мишәрләре цей пыцак. Шулай, цытыр-цытыр цапкан, Сапкан. Менә шуңа инде яшьли армиядан соң ул киткән Воркутага. Каян эзләп тапкан диген Воркутан? Воркутага бик күп кеше киткән ул вакытта. Татарлар анда бик күп һәм транспорт буенча ул шахтер түгел әлбәттә. Шуга кирәкме? Аны сразу шахтер дип уйлыйлар. Ул транспорт буенча эшләде. Автобусникларны өйрәтте, водитель булып эшләргә инде. Һәм шунда әнине дә алып киткән авылдан ошатып, яратып. Өйләнешеп инде. Без барыбыз да 3 кыз тудык Воркутада, һәм мин анда 14 яшькә хәтле яшәдем. Ә инде шуннан соң Анда мәктәптә дә укыдым. Мин музыкаль мәктәпне дә анда битердем. Менә син алар. Северный сияниеларны күреп, полярный звезда дигән нәрсәләрне күреп, шунда үстем һәм менә җылыйм хәзер. Шу Воркутаны сагыр. Хәтергә төште. Һәм инде шуннан күчтек без Ульяновск шәһәренә, алар анда үй салдылар. Менә бүгенге көндә матур итеп яшиләр. Без инде балаларны да шунда алып кайтырга тырышабыз. Шуннан Әтиләр, ягъни бу әби бабайлар инде алар хәзер инде, алар бит әби бабайлар бит инде. Әби бабайлар, Үзләре бик яшәләр, аңладым. Нормально. Шунда хәзер яшиләр. Ә мин инде Казанга 97 елда укырга килдем. Консерваторияга. Әйе. Шуннан укып чыгып, монда инде син җырлый башлагач, әйе, аннар инде нәрсә? Иҗатка кирип китеп, аннан соң көннәрнең бер көнендә танышсың Радик белән. Калганын син беләсең. Радик белән танышып, киттең Самара. Һәм соңгы вакытта гелмә Самара белән Казан арасында. Казан арасында гелди һәм Ульянга да. Аллага шөкер, Ульян ул безнең юлыбызның уртасы. Шуңа күрә без пересадкалар ясап, шунда әз генә хәл алып, әниләр дә, әтиләр дә монда киләбез дә. Маршрутчыларак Самара, Ульян, Казан. Казан, Ульян, Самара. Менә бит. Синең тарихыңны белдек. Синең менә Синеке Самара түгел, Сарманнан Абхазияга килеп эләгүң, ул ничек бу нәрсә белән бәйле ул? Мин беләм инде сез бер кыз үстерәсез үзегез, әйме? Тормыш яшәгән белән. Хәзерге вакытта алар кайда? Казандамы алар? Абхазиядә калдылармы? Менә ничек килеп чыкты шу Абхазияга бу? Сарманда ул мин диде анда. Тудым мурай. Тудым. Беренче класстан Нижикамска киттек инде без. Анда Нижикамска. Кама җигете битергән. Шулай да. Аннан соң Казанда алдык инде. Монда кыз укырга киткәч, ул монда үзе хәзер яши. Тромда. Абхазия белән ничек? Абхазиядан Дусмала белән киттек шунда. Дусмала белән жол итәргә. Аның исәбе бар иде анда. Елларга баргач, менә сихерләделәр дип әйтсәк дә була инде анда. Ну, моторлыгы ошады инде, моторлык. Менә шунда килеп жол итәргә, дошап китте дә, шунда алдык инде, дуслашып киттек анда. Кешеләр белән, абхазлар белән. И хәзер менә 5 ел инде анда торабыз, кайтабыз. Киләбез дә китәбез инде. Киләбез дә китәбез. Менә шулай. Тегендә киләбез, монда киләбез. Менә хәзер мин торам Нижикамскида, Казанда, Абхазиядә. Без дә кунакка бардык. Менә бит. Менә. Әгәр дә Абхазиядә ял итәргә теләсәгез, кемгә мөрәҗәгать итәргә инде сез беләсез бәясе килешү буенча. Бәясен миннән сорыйсыз. Сорыйбыз. Ринат, бу сине күреп торам, салатка әзерләнә башладыңмы әллә? Юк, бу салат түгел, бу лагманның ноктасы. Ноктасы булачак. Әйе, монда уже менә бу ноктасы бу индо билгесе булачактыр дип уйлыйм мин. Аңлавымча. Алсу әсин менә бу. Слушай, шундай әйбәт таба бу. Табасында нәрсә кура башладың монда? Мин пассировать итәм суган белән кишерне. Чөнки тавыкның борышладым, тузладым. Хәзер бу әйберне әзерлибез дә. Бу кими дә ябышмый да. Кими дә ябышмый да. Ишундый тиз кыза. Тиз кыза, ансын беләсез, тагын нәрсә бар. Моны хатын кызларга хуҗабикләргә сәйбәт. Жуарга бик җайлы ди. Шалт юлны койган. Менә егетләр юа дими, сразу хатын кызларга жуарга менә. Дуслар, әлегә кызу көрәшнең дәвамын күрербез берничә мизгелдән, ә хәзергә реклама. Дуслар, безнең тәмле көрәшебез дәвам итә. Монда бераз гына темп дигән нәрсә булды һәм алга китеш тә күзәтелде.
Гәрәй безнең. Нәрсә эшләдең син әле үзең? Монда менә помидорларны турады. Менә Ури булай башлады. әйтеп тагын бер ике помидор. Бу помидорлар монда ашка пешәчәкме? Шунда пешә. Ашны тызлады. Аш кайнап чыкты. Тавыклар пешә, тавык кисәкләре. Әлеге күкмара кәштерүлендә дип әйтик безме? Һәм алсу үз чиратында әлеге Суган белән кишерне салатка салам, суыныр өчен. И салатка күчәм пока. Бүтән нәрсә, бер нәрсә кыздырасың юк синең монда. Кыздырасың бу бүтән нәрсә. Куеп тор әлегә монда, яхшы. Так. Син моның иченә салам дигән идең. Моны дәвам итик, әйе. Һәм тагын нәрсә булырга тиеш синең? Монда минем була суган кишер һәм өстенә бәрәңге теркадан чыгарып. Кыргызстан куып нитәбез, куябыз да бер слой, и шуны төрәбез. Төрәбез, и духовкага куябыз. Мин бу итне отбивать иткәннән соң тузладым һәм бурышладым. Аңлашылды. Аннан соң салатка күчәсең инде. Күчәм салатка. Алар вәгъдә бирделәр, җырлап та биргән, ләкин мин сезгә алдан әйтәм, аларның бик җырлыйсы килә инде. Духовкага тыгып җибәргәннән соң гына мин сезгә үзегезнең уен кралыгызны тапшырырмын. Ярар. Инде бераз гаилә турында сөйләшәсе килә. Балалар хакында менә без инде беләбез. Синең кызың, ул инде олы дидең, хәзер Казанда яши үзе. Әле кияүгә чыктымы, юкмы, планда бармы? Ничегрәк тәрбияләдегез? Тәрбия каты эләктеме? Музыкаль белеме бармы? Ничә сорау бирим? Честно кайсын җавап бирәсең? Так, менә ул инде укыган иде бер мәктәптә, музыкальный мәктәптә Диана Гарипова белән. Дина Гарипова. Дина Гарипова. Шунда укыганнар. Сөйләшә. Ул аннан соң Дина киткән ул тегендә. Шул минем кыз монда Казанга уже юридический институтта белем алды да, һәм монда троенда ул, Инделкәдә шул. Юк, хәзер юк, үз эшендә магазиннар итендә хәзер. Менеджер по продажам шундый ниләр пока. Егете бар. Инсат его она исеме. Алла бирсә, булачак кияү. Шулай дип. Шулай дип җый үзендә белмәм. Сатам дәвам итәргә. Шакта кулда. Абхазида кызуканлы. Балансыда. Мыйга гына юк, ләкин булар. Юк, молодец, молодец. Чегән кеше янында басып яратам әлбәттә. Алсу. Әмир улың 2нче сыйныфта яхшы гына укыймы? Отличникмы? Ударникмы? Эшлисез. Әйбәт. Малай шуны дигәбә дип уйлыйм, чөнки без аны бик көчле гимназиягә бирдек. Анда инде аңа укырга авырак, шуңа карамастан эшлеләре юк. Һәм инглиз телендә зур текстларны тәрҗемә итә. Ну, аның ул текстлар әлбәттә инде гадирәк балалар өчен My Family. Yes. Яхшы. Алсу. Кеше улың. Кеше улым инглиз телен Султан. Султан ие. Татар телендә теле ачылдымы? Ул хәзер мин аны белән татарча гына сөйләшергә тырышам, чөнки без зур упущение ясадык улы бала белән, аны белән татарча ничектер күп сөйләшеп булмады, инде икесе белән татарча сөйләшергә тырышабыз һәм ул шулай ук татарчаны аңлый. Әле сөйләшәме ирем? Ул бик кызык сөйләшә, чөнки ул шәкәр егете, бөтен нәрсәне аңлый, сөйләшә башласа ул минем белән генә сөйләшә, чөнки уяла, бик кызык килеп чыга. Мин инде көлмәскә. Син комедия карыйсың килсә, радикны тотарсың сөйләштерәсең. Көлмәскә тырышам, бер табында булса, инде бер нәрсә булса әйтеп җибәрсә, бөтен кеше көлеп җибәрә шунда. Шуңа карамастан, бөтен нәрсәне аңлый һәм Султанның әле теле ачылмаган, нинди телдә сөйләшә башлар, но татарчаны аңлый. Әгәр дә олы улыгыз ярдәм итә икән, ярдәм итәме олы улыгыз тәрбияләүдә? Татарчаны. Султанны. Тәрбия. Карашып торамы теге? Артыннан. Тәрбияли дә кайчак. Димәк, инглиз телендә ачылачак. Күп та чыгара. Инглиз телендә ачылачак. Яхшы, Алсу мине күреп торам, бик кызыклы гына килеп чыга синең бу әйберең. Мин бәрәңгене салдым. Кишер белән суган өстенә һәм әзгенә тузладым да, хәзер бу рулетны без төрәбез дә. Менә мөмкин булса, миңа бер пажок белән протеин кирәк. Булачак. Аны инде әлбәттә продуктовый җип белән, нинди булса бер җип белән бәйләргә. Мин былай да торыр дип уйлыйм. Әйдә духовкага тыгып. Заны укроп җибе белән дә бәйләп куйсак. Суган. Ишәп бәйләмәскәме? Суган белән бәйләп. Кул астында нәрсә бар, шуны кулланырга өйрәткән иде мине кайчандыр. Миңа духовкадан протеин кирәк була. Синең хәлләр ничек? Иншаллага шөкер. Ишетми мине. Безнең монда Ринатның тавыклары пешеп чыкты.
Хәзер Ринат көтәбез, савыт саба көтә, бездә көтәбез. Сәндә башка еңгелек салганыңны. Алсуга һаман противен керек Мин противенцем. Бирәсеңме сиңа противен дитегез кофтага салыр өчен. Менә бу рулетларны куяр өчен. Беләсеңме нәрсә эшлибез? Менә бу иттереп ураганнар мин күргәнем, мин шаяртып кына әйткәнем Юк, шулай эшлиләр шулай. Конечно же, булмагач, суганны менә булай төреп бәйләп. Әйтәгез син дисәң, ахалай дигәнең. Ахалай. Син тагын бар татарчасы. Противен кирәк. Противен шок тартып алдык та. Әле бу әверне духовкага да куеп. Әлбәттә, син менә монда кыздырган идең бит. Бу күкмара савыт сабасы. Менә шушы майга куябыз. Кыздырган идең кишер белән суганны, шунда куябыз рулетларны. Без аны хәзер шуны духовкага атып куябыз. Һәм бу рулетны духовкага куябыз да ул хәзер була. Алла бирсә. Алып барам да мин аны. Шок тартып кына. Ничего себе. Шундый әйбәт нәрсә бу? Бу бик яхшы нәрсә бу. Сез безне кызыктырасыз, һәр минем тоже аласы килә андина. Так. 200 градус куям, яме? Син каршы килмәсәң, әлбәттә, әгәр син каршы булсаң, әйтерсең, миңа булып 190 кирәк, 180 дип. Салырга мисалында. Сал. Тавыкларны шамалап кына салырга кирәк. Шамалап кына сал. Бик куй булмасын өчен менә хәзер булат. Куй яратабыз. Лагман куй булырга тиеш. Анда син тыңла хатын. Анда минем үземнең лагман. Бар, минем ирем Киргизиядә яшәгән, шуннан өйрәнгән, мине өйрәтте хәзер дип сөйләп. Помидор ул ните? Су бит инде ул помидор. Бу лагманны да сине гайын алсу өйрәткән булгандыр. Конечно, мин булай эшлим башкача. Синең өчен җанатан Монсында салабы. Бәресе җиңеп чыксаң, синең җиңүеңдә алсуларда өлеше булачак ай. Була дөрес әйтте. Артама мин Кимертмилар бит мине. Киметтербез аны, нормально. Тыңламыйлар мине. Тузын кауп кара. Мен бит сезнең кебек монда кунакларны күп күргән кеше. Дуслар, исегезгә төшерәм, алсуның тавыктан рулеты да һәм Ринат Гәрәйнең әлеге Аллаһыманы да барысы да менә шундый матур савытларда, матур табаларда кыза һәм пешә. Алар барысы да безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Күкмара металл савыт саба заводы ашык акционерлык җәмгыятеннән. Күкмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Кулланыгыз үзегезнең иегездә бары тик әлеге савыт сабаны. Металл савыт сабаны бик калын, көймәй, янмый. Пешеп чыга вакытында витаминнары саклана алсу. Йөрәк ярсу. Син инде салатыңа күчтең, мин күреп торам. Салатыңда синең мин күреп торам була помидор, кызыл бырыш, суган да йылы син анда турадың. Хәзер менә үзең инде яртысын аша бетергән әлеге кара җимешнең калдыкларын турыйсың. Һәм тагын нәрсә булачагында. Мин нәрсә уйладым. Менә бу кишерне кызгандың ахырсы. Юк, менә бу кишерне жәл бит инде, ул калды минем. Иңә кайтырсың. Шуңа иге алып кайтмыйм мин аны. Витамин бит инде бу. Шулай кушам салатка, әйме ул начар булмый. Юк, кишерне кашан салатны бызганы бар. Бызмый. А сен майонез белән насың? Майонез белән була. Я сыйк майонез түгел. Бай игездә гомәсендә бармы шундый файдалы ризыклар һәм мин шулай кылангалыйм. Минем ирләр гел майонезлар, кетчуплар белән ашыйлар. Мин оливковый майлар белән нәрсә шундый эшләгән булам. Вакыт булганда. Юк, контроль итәсең ашауны. Ну, диетада дип инде просто матурлык өчен. Алар миңа кушылмый. Алар майлы әйберләр ашый, шуңа айрым пешерергә туры килә. Ну, Султан ярагынамы? Ашамагыз аның хәтле күп майонез белән кетчупларны. Ашамагыз. Тыңлагыз әниегезне. Минем салатның исеме була Султанат. Радамир Султан. Ул минем була. Ну, майонез булгач аларны кирәк булыр. Арпеджио. Арпеджио музыкаль термин кемнәрне гәләтеп гармонияңда беләсең дия. Кемнәрне интернеттан карагыз тәрҗемәсен. Арпеджио аккорды яхшы. Гәрәй без көтеп тора инде. Кашан миңа кишерләр икән дип әйе. Я? Менә хәзер кишер бит инде салган ай. Кишер инде без салдык. Җиткән инде. Менә хәзер салабыз менә моны. Бу кызыл бұрышны менә булай итеп. Сираны бик сынган сан, ничә тәне салдың? Ул аны тәме, ашаганда да кытыртап торсын. Итәме булсын аны. Витаминны бит инде бу. Турыдан туры безгә керсен. Ринат, лагманның тип ингредиенты, ул битне тыкмаш, аны бит кул белән ясыйлар. Кибеттә сатып алып атмыйлар. Без менә шуны көтәбез. Алсуда зур төзүсеннән көтәбез. Ринат, мин вообще шок катырды. Син неужели шуны үзең эшли беләсең? Үзем эшлим. Мин өйрәнерим аны. Минем күргәнем юк. Минем кибеттән сатып аладыр. Минем күргәнем бар Ирак кешенең пилмәнгә камыр җәйгәне, әйме?
Ну, былай тұрып, Ринат, үйрет. Міне су салды, қазір суға ұн салабыз. онсыз болмайды. Онсыз болмайды ол. Так, міне бір шулайырақ. Сен біліп саласыңдар деп ойлаймын мен, еме? Шул хәтлі көп саласың сен? Салабыз лезірек болсын. Не болды? Салғалайсың да ғынна? Салғалай, одан да жарты килограмм керек ясағанда. Яқшы. Так. Бұлай болсын деп. Сен бұл миксер орына енді. Шулай енді. Насым бұтығыз нала. Міне әлік біздің әбейлеріміздің бұлмаған миксер бар, Анасы мұнда көкке салабыз енді, деймі? Әйедер енді мен білмей. Сен бет білесің специалист. Лағыман бойынша. Көкейні бай кесірге керек. Нормально. Міне болды, көке болды. Міне бұтың менде. Бұта. Сен көрсет, сен меңа нәтижесін көрсет. Міне. Бұтығыз аны. Достар, лагманның ең теп іліші, ол да бұтса. Міне бұл қамыр езіғынан өзі басқан қамыр білен кел алсын келеді, қара. Міне бұлай. Кесесін башты. Кескелердіге мен тағым мұнда бір екі іліші қалды аның. Міне бұлай тұрып. Ерат қамыр бер ішлегенде әр уақыт көңілді. Бұлай тұрып аласындағын. Анасы міне бұлай тұрып, міне. Әр бірсін өресін. Міне бұлай тұрып, әр бірсін. Зина көре тұқмаш, бермеші. Сузасын. Міне бұлай тұрып, міне бұлай келеу. Мен іштеп қарасам ярай ма? Яры еделі, құшылелі, тезірек бұлар. Мен де іштеп қарасым келем, дейренен өзіне көре. Бір қалайсың деші өттір? Бір қалайсың. Мен де бір қалайым әлі. Бір қалай, бірге көңілірек болар. Неге абхазский бір әжір жазып жібереді? Менем үзілді. Қатын қыз шұлайын ол, іште білмейді ол. Мұғайын сен жеңіп шығарсыңдар бұл көрәшті. Әміні мен Думала, бітені сашты, өлі шулана. тартырға деймін. Бірақ мен екен шәттір бірді әзір ме, деймі? Мен тартырман әзір. Абхазский жыр бар ұры. Ора Дворидара, Анда башқасы жоқ. Сіз нәрсе тұрындасың ол барадар. Ора просто ора. Ора ол дұс деген. Арменлерде ара. Болды, жамаат аңлашылды, біз мұны қазір аңлашылды болды. Міне, шындай келіп Бірді шықты. өзі. Алтын мотор келіп шықты. Мұны анасын ішетеміз, салабыз мұнда? Ана жоқ, мұны салабыз екі ойырым. Ойырым кәстүрілді? Қойны ойырым кәстүрілді. Анасын неткеш, жетішкеш. Аңа подсолнечный су, ғымбалаш майын салалардағын бұтылар енді. Жолас машин үшін. Бұл енді, бұла лагманның түпке саласың аны. И меня бұл важа деп атала, мұны аны заливаешь бульон біле, мұны шошай бірлерді үстілімді. Аңлашылы, бүтін технологиялар бойынша біз барысында іштәрбіз достар. Бір не қадар рекламадасың. Енді рекламадасың біле біз нәрсе келіп шыққанын, нәрсе пішіп шыққанын, ал соның тауығыдан да көкей салған дейлері барысында ошап дегустация сап қарарбыз. Реклама. Достар, аңлауғыша біздің тәмлі кірәш тапшырылы жетті өзінің финиш сызғына. Ләкин башта дегустация сап қарағанша мен әлбәтті зұр түзілсік қауап қарасы келе мұны салатларының, тауықларының, лагманларының, лықманларының майдайшасы келе башлады. Енді қазір аңаршы сіз бағда еткенше жаным, жанатқайым О, мұнда берегетті ештеді білем мен. Ринат пітрен деп ойнады. Күйінің авторы шылай ойнаушысы һәм әлбәттә инде икенче солисткасы Алсу Абелханова бізден барадыр Гәрәй дип радиобызда bizаны Гәрәй һәм Алсу Абелханова башкаруында жаным деген жырны қойып кетіңіз әле минем сөйекле тормыш иптәшемә дигән олар бик еш килә. Пару аккорд. Һәм сез әйдә безгә җырлап күрсәтегез аны. Сүзләре Гөлнара Рашидова. Гөлнара, рәхмәт. Аранжировщик Гафуров Рома. Рома. Сәлам, яма. Жырлаушылар Ринат Гәрәй һәм Алсу Абелханова. Конференция алмадыгыз булат бәйрәме. Ура! Дирижер. Припевтан башлап инде инде. Башта бір-екі аккорд. Жаным, жаныкайым диеп татлы, иренеңне үбеп сине, яратам мин диеп дәшәсем килә. Бәгърем, бердән-берем диеп кайнар, куеныңда эреп гөмрем, буе сине сөеп яшисем килә. Яшисем
чисем килә. Hey! Ну, молодцы, алкышлар. Менә хәзер булды, менә хәзер ашарга да була. Эшлеккә шунарга ярый. Уйнап арыгач ашарга ярый, шулай бит. Кемнекен беренче калып карыйбыз, беренче ризаган. Башта Ринатныкын, аның первый, аның потому что. Лагман ул первый. Логично деген. Салатыңны күреп торам. Салат ул Салатка барып җитмәде. Дуслар килгәч тиз-тиз генә иде. Схоластяцкий салат дип атала инде. Буйдак салаты. Буйдак салаты, менә. Майонез иң күбе майонез булды. Аңлашылды. Чернослив бар монда, менә. Кара җимеш, помидор. Ничектер аны ашыйсы килеп тормый әлегә. Бик Холостецкий булганга. Бик майонез бик аппетитный, конечно, ләкин әйдә башта лагманна күчик. Ярар, әйдә лагман. Үзе камыр басып, менә шулай иттереп, җәеп, урып бездә булыштык, алсы белән баразарып. Менә бу тукмачлары, макароннар бирүчеләр шәкеле чыкты, һәм бу шулпаны да үзе пешерде. 3 тапкыр әлбәттә алдык шулпаны. Процесс вакытында. Менә шулай иттереп моны Исе шәп. иң беренче, Син исенеп кара башта. Менә монда соус Бу да. может матур күренергә, но тәмсез булырга. Леге тавык обязательно леге. Матур аша. Менә бу иттереп саласың да аны. Кыргызлар, үзбәкләр күрсәләр бу лагманны тавык белән. Аны бөтен үз илләренә кертмиләр. Визада отказ булачак. Йо, булды. Юк, минем ил битендә ул ни, Татарстан минем ил. Син дә калып карыйсың. Тукта. Яшелчә юк бит әле анда. Аны моторларга кирәк бит инде. Түгел, ширәм дип аталар бездә. Ширәм име. Трапка. Үлән. Менә. Үлән булды, рәхмәт. Ринат матур әйтә белә ул. Мотор әйтеп. Башта син. Төрек алсаң, аннары мин. Сен калсаң дип. Син башта карайдан. Помидор, суда пешкән помидор ничек тәмлеме? Помидор әйбәт мин лагман ашап. Карамый вообще. Үзем бәйләгән лагман бит бу менә. Лагманы ызын. Ничек ашар лагманны? Кашыкка да урасаң була, кискеләсәң дә була. Булай да ашасаң була, менә. Ой, Ринат, оказывается, шундый тәмле икән бу. Тәмлеме? Минекеннән дә тәмле булса, бу хәл нишләр? Ринат. Булдыргансың син. Что-то кайфларым төшә башлады минем. Әйбәт. Ну, салатны куып карамам мин деме, чөнки Алсуның бар бер салатын чиктер. Минем монда. Күркәмрәк диләр. Бу лагманны гафу итегез, кисеп бирегез әле бер кисәгенә. Бу зур инде. Синең үзелгәне бар бит анда. Үзебезгә нем? Не Алсу ничек? Бу Вообще. сиңа әби тыкмашы түгел. Бу Ринатның лагманы. Хәзер минем презентациям. Әйдә. Әйткәнем буенча, бу безнең арпеджио салаты. Арпеджио салаты. Так, аны Ә менә бу заблудившийся барашек дип атала. Татарча ничек була? Адашкан сарык бәтие. Әйе, менә адашкан. Бая адашкандыр инде. Әйдә Алсу булачак, син салатында бер кырыйга сал. Әйе, мин салам, бер-ике кисәк тәмле. Ни өчен сарык, чөнки ул тавыктан ясады. Чөнки Тавык чиби дисәме? Яисә адашкан әтәч дип инде. Башка теге башка кетәклеккә кергән. Минем шундый, потому что фантазиям шундый. Менә, мин шулай. Адашкан сарык. Абхазия тауларында адашкан сарык. Анда сарык юк шул. Була, салатта минем чернослив, помидор, борщ, аннарысын шикләвек. Аннарысын анда минем салган кыяр, тозлаган. Тозлап китердеңме? Әйе. Миңа да бер чәнечкә бирәсеңме? Бергә. Тәмсез димәйин Ринат. Синдә миңа монда берләшергән юк. Ошаган юк бага монда берләшергән. Алсу шәп. Мин тәмсез бер-берегезгә кунакка ирешеп, ошаган юкмы әллә игездә бер-берегезнең? Сез ресторанга барып ашыйсызмы әллә? Шулай пешергәләр. Без башка нәрсәләр ашыйбыз. Моннан да тәмрәт дигәндә. Бәрәңгесендә кабанда, içində бәрәңге. Бәрәңге белән бергә монда рулетны тагын искә төшерәбез, тавык. Тавыкның. İçində бәрәңге. Ак ите. Içində бәрәңге. Кыздырган кишер белән суган. Шулай бит? Борщ һәм туз. Ягам духовка тоттык. Чернослив куйсаң да ярый. Син моны одашып Адашып үйгә кайткан. Одашып монда элеккән өчен сары тип атагансыңдыр моны, әйме? Кайткан сарык бу.
Қара төлін жетті болады, тәмлі болған ақырсы. Ері рахмет. Тәмдеп ашап қарым әлі міне. Алсу. Мен оны өзім де ашап қарамаған әлі. Өзі ашап қармады оны. Әйбет, бүйте біз ератқа таған нәрсе керек. Что айтырып, жеңушіні белгілер уақыт жетті. Мен әлбәтте қауып қарадым, ұшады екесінде ризығы нешік әзірлегенде ашады. Лекен уақыт бойынша мұндайме бары бір алсу біздің шеттер ilgirірек болып шықты. Әлі қатын қыз болғанға, әлі аның тәжірибесі көбірек болғанға алсу. Өзі де ішіп қарамаған рулетларын әзірлеп, мені ұшақ қаттырды. Шынапта салаты да, ескеткі шайбет, тәмлі, жеңіл, рахат, майонезі жоқ еді, ең мұхимі майдағына, һәм бұл тауықны да. Ұшақ қаттырдың салат ясап. Шоңа көре ансы тұғында айтып татырмайым қатты әкеп. Енді міне лагман білен шансы шын-шынап шақ қаттырдым. Мұнсы бик көңілі шақ қаттырдым. Ғажеплендірдің қатты әкеп бізіне. Шоңа мұнда балларыны құрсаң, мұнда 2 бал сенің 1 бал келіп шығайымы. Бір азғына істінлікні беремін демен алсуға, шыламасаң сен. Жанада шыламайсың ма? Йоқтыр бетінде. Жыламады. Алсуның қатты бір азғына жеңуді. Біздің достыққа бірінде керсе болмастыр деп шанам бетінде мен. Сіз қаманда бірге қойда достары, ижаттар достар болып қалырсыз деп, ләкин лагман ішкетке шайбет. Салатын ішетке атайып тұрап, сен молодец. Мен сеңа бірінші орынды берейін. Мен сеңа. Шоудан соң бөлішесіз өзіңіздің бірінші орын арасында. Әлбәтте біздің спонсорымыздан Көкмара металл сауытсаба заводы ашық акцияна жәмғатінен сізге де бар шындай ішкетке шәп. Өзі пішіре тұрған, қайттамтып қалдырсаң да өзі пішіре тұрған сауытсабалар. Алсу мұнсы сен амына көріп тұрасың. Рахмет. 3 литрлы деген өзіңнің яқынларыңны қайтып сүйіндіремі. Тәмлі татлы ризықлар пішір, һәм татлы ризықларын пішіргеш. Ринатында қонаққа шақырған. Шынке Ринат та өз ширатында сенеміне шындай табаларда тәмлі лагманнар қыздырып, пішіріп. Сені қонаққа шақырып шын көңілден. Біз спонсорымыз Семенен сізге де әлігі білімлер. Зор рахмет. Зор рахмет сізге келуіңіз үшін. Зор рахмет тәмлі креш көрсеткеніңіз үшін һәм зор рахмет біздің тамашашыларымызға әлігі тапшыруымызды көрсеткенлері үшін. Алдағы ұшырашларға да есен сау болыңыз. Яңа айлар білән достар, әлі алда ұшырашырбыз. Тәмлі крештер көп болашақ.